Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Тұрмыш yolubuzda, ғүмірімізде her bir ұшыраған кіші оқытушы. Kimdir bizni ақыллырақ bulurға үйреті, kimdir күчлерәк bulurға, kimdir ғафу ете білірге, kimdir хәтта бәхетле bulurға үйретіп кете. Kimdir түзі, kimdir жимірә. Жиміргәні де үйреті, тұрмыш тәжірибесін тупларға үйреті. Шатлыққа қаршы менің ғұмыр yolumda яхшы кішілер көбірек ұшырады бұғай. Шуларның бірсі бүгін студиябыз қонағы. Аңлауғызша көзге көз қарашып тапшыру өзінің ишеклерін ашық дейіп иғлан ете. Мен аның авторы һәм алып барушысы Зифа Нагаева. Телевизор қараушыларыбыз сізге һәм қонағыма хәйірлі сәғатта дейіп әндәшіп. Хәйірлі сәғатта, Зифа. Көріп тұрасыз, бізде қонақта Рәмил Шұрағыл. Әйінді башлап әйтіп кеткенде кем ол Рәмил дейіп тұрасы да түгел, халық өзі қабатлап тұрадыр көңіліннен гіне. Башқұртстанның атқазанған мәдәният қызметкері, Татарстанның атқазанған сәнғат ішіліклесі. Башқұртстанның, Татарстанның, Рәсәйнің язушылар бірлігі ағзасы, меңнен артық жырлар авторы, 25 китапқа жан үрген, шағир, жыршы шағир деп ассызықлап әйтәсі келе Рәмил Шұрағыл. Рәмилні юққағына дәшіп алмадық. Студиябызға шеге ол өзінің ұлы юбилейін қаршы алып, матур етіп, шаулатып, гүрләтіп, оздырып жіберді. Көптен түгел. Нешік кіна өтті юбилей, Рәмил? Бик матур өтті. Халық өз етіп қабыл етті. Қойған мақсатлар ерешілді болса керек. 55-ім, 2-5-ім деп юққағын атамағасың. Ненде кішірешлер білен келдің? Бұл исімге, бұл проектіңа, бұл кешеге, ғыммен шушы юбилейға. Yıllar өте тұра. Біз бәлеке шақта бізден 2 еш зоррақ кішіні де біз зор кіші етіп көрейік. Міне қазір нешектір өзі біз енді яшелген сайын өзі бізіне қорт етіп кешкіне де көрәсі келмей. Ұнықлар болса да қаман ұшыл көңіл үйрек қортаймыр енді бігеректе міне біз шағирлер, ижат кішілері біз өмірге еш қолыға тырышабыз һәм қолабыздырды мендедір формада. Бик көңілі қарап тұрам, хөрмәтле телевизор қараушылар, түбәтәйні киген пляж екенін көрсетмәскә дип берсе әйтер иде. Икенчесе әйтер иде. Шундый татар матур киемнәрендә килеп отырган Рәмил татарлыгын бер тапкыр исбат итәргә шулай киенеп килгән дияр иде. Өченчесе үзенә шулай бик күңелдән хуш дияр иде. Мин инде беренчесенә әлүк җавап бирәм. Алай гына да түгел, әле сорауда бирәсем килә. Рәмил түбәтәй астында шәшле баш, акыллы баш икәнен беләм. Ләкин бу кадәр уйланып төннәр бу язган шигырьләр арты торган шушы акыллы баш ничек түзеп һаман кара сакланганмы, әллә шушы кичә өчен карайтып та алдыңмы син бераз гына шәшне? Юк, Аллага шөкер, әлегә шул шәшләрем күренмәй. Киләчәктә дә шулай булсын. Бу чын-чынында бел Чын-чыныннан шулай безнең теге нәсел матур минең әти яшь чырайлы. Әлегә 85 яшьлек әлегә әнием дә минең кызлар кебек. Аллага шөкер. Менә димәк шандыгыз әйнде бу кием ул чынлап та синең рух өлгесе, көзгесе дип әйтер идем, шулаймы? Әлбәттә. Уже байтак еллар менә шушы түбәтәйне дә киебрим, камзулны да киебрим. Безнең һәр беребезнең үзебездән тора. Менә шушы миллилекне күрсәтү. Ул менә шушы безнең түбәтәйләребездә, камзулларыбызда безнең халкыбыз простой халык түгел икәнен күрсәтеп тора. Эшлекле халык, зәвыклы халык. Русча әйтеп әйткәндә вкуслы халык. Менә шул халык дигәндә Рәмилне күзәтүләребез күп еллар буенча дәвам итә. Сине социаль юнәлештә бигрәк тә билгеле җырчы шагыйрьләрнең берсе итеп таныйбыз.
Рәмил, алай гына да түгел, сине Татарстан, Башкортстан эстрадасының корифеи дип тә атыйлар. Менә чөнки дә син моңа лаеклы бу билгеләргә дип әйтәсе килә. Хәзер дә шушы рухны синдә булдырган, шушы кыяфәтне генә түгел, бүгенге акылны тудырган якларга бер юл алмый булмый, юбилей уңайыннан уйланулар кичереп ала әле. Мин синең хакта кабат-кабат белгән кеше булсам да, тапшыру алдыннан белешмәләр эзләштердем. Хайран булган тәңгәлләр дә булды. Әтиең хәтта 7 тел белгән. Әниең ул заманда шундый авыр вакытларга карамастан, бигрәк тә шөкер бүген исән әле ул. Безнең тапшыруында карап утырадыр. Шундый егет үстергән әнкәйгә озын гомерләр телибез, җан тынычлыгы. Үз вакытында Плеханов исемендәге халык хуҗалыгы институтын тәмамлаган. Ләкин нәрдә Рәмил нәнәй тәрбиясендә үсте дип, инде без күптән беләбез. Менә бу якларга бер тукталып, караш ташлап үтигәләр Рәмил. Менә без үткәннәргә барыбер матурлык белән карай идек. Менә нишәдер бер 10-15 ел элек партия алама булды, ни булды, менә шундый сүзләр булды. Алай түгел, менә һәрбер заманның үз җыры. Без менә Аллага шөкер, мин Октябрьдә, Пионерда, Комсомолда булдым. Күп нәрсәгә безне бу өйрәтте. Менә балачага дигәннән мин инде теге әйтәләр, мин шушы партияның үзе корбанымы дип. Нәбәдән әйтеп әйтәм? Кеше белемле булгач, әтиемне, әниемне төрле районнарга, Башкортстанны урап чыктылар алар, Ырымбур өлкәсендә, Пермьдә, бөтен җирдә белемле кешеләр кирәк. Һәм мине бер-ике тапкыр салкын тидергәннәр дә, мине нәнә әйткән, бу баланы үзем карап үстерәм, яратып карап үстерәм. Һәм менә шушындый күренеш булды. Ике абыем, әти белән үстеләр, мин инде нәнә белән үстем. Һәм мин моңа һич кенә дә кайгырмыйм. Чөнки нәнәйдә үсүнең үз матурлыгы бар. Ничек дигәннән, менә элекке буыннар революция хәтлек дип әйтмәйм, әле бездән ерак түгел бу заманнарда шушы бер йортта нәнәсе, картатасы, шушы гаилә балалары бергә үскәннәр. Ул картатайлар, нәнәйләр безне ниндидер уйламаган әйберләрдән саклайлар алар безне. Туган телне бирәләр, гореф-гадәтне бирәләр. Нәнәйдә, картатайда белән үскән кешеләр, алар бәхетле кешеләр. Һәм балаңның баласы балдан татлы дигән менә сүз бар. Ул нәнәй мин үземнең әтисез, әнисез үскәнне ничектер сизми дә калдым. Инде менә шигърияткә, моңга, җырга, рәсем сәнгатенә кирип китү нәнәйнең нык зур тырышлыгы. Чөнки ул миңа Кылгалиин, Тукайны, Мәҗит Гафурине барсында укып, әкиятләр укып, мине тәрбияләп үстерде, яратып. Безнең туган йортка әткәйән кәйгебек, якты тәрәзләре тора һәр чак көлеп, сынмасын җилләрдә тәрәзләре капкашы, туган йорт тәрәзен кайгылар какмасын. Туган йорт тәрәзләрендә гелгенә кояш булсын, тәрәзләрдә күңелләрдә елмаеп көлеп торсын. Туган йорт тәрәзләрендә гелгенә кояш булсын, тәрәз кебек саф алтаннар бәхетле җырлы тусын. Шундый матур дәрәҗәгә җиттең, шундый матур үрләр яуладың, Рәмил. Инде синең үткән матур хезмәт юлыңа караш ташласаң, анда инде мөхәррир булып эшләгәннәр Атнада, Азатлык нуры, Өметтә эшләгән елларың, Толпар белән күпме хезмәттәшлекләрең вакытларыннан да күзәтү алып килә. Әбүнәчеләр генә түгел, шигырь сөючеләр генә түгел, җырчылар, җырларга мөкиббән булган тамашачыларың да. Менә шул яклардан да син бик күп фәһем җыйдың. Шул вакытта халык белән эшләү. Менә син әле генә гәзит юнәлешендә Әбүнәчеләр азаю турында тапшыру алдыннан бердәй кадәр сөйләшкәндә, гәзитнең бит хәтта үз исе бар, аны тоеп укырга кирәк. Интернет, социаль челтәрләр бай булса да, китапның да тотып укыганда үзенең исе бар дип, искиткеч бер мәгънәле фикер йөгерттең. Менә шушыларны син шушы елларда эшләгән хезмәт елларың белән бүгенге халәтеңә алып киләле. Менә рәхмәт, Зифа, сиңә дә, миңә дә тормыш юлыбызда гел матур кешеләр чыгаралар. Мин бәлки чакта инде бер яза белмәгәндә мин токмак сөйләп бирдем. Мине бүрәнәгә баштырып җырлаталар, токмак сөйләйдем. Миңа бер 15 тиен акча бирәләр, 10 тиен мин шуңа кинога барайым.
Миңа гел әйбәт кешеләр. Менә мин 4-нче классларда укыганда миңа Наилә Падиваева, бу әдәбият укытучысы безнең бу Иске Шәрәй мәктәбе, Кырмыскал районы. Наилә апа шушы минем язган шигырьләремне алып Башкортстан пионеры, хәзерге Яншишмә гәзите, район гәзитенә ибәрде. Һәм мин инде менә шушы гәзитләрне күреп, үземнең фамилияны күреп, ул ниндидер ләззәт, матурлык, һәм авылда магазинга барсаң да тегендә синең баканаң чыккан, нең чыккан, менә нык кичереш. Әле интернетның аның менә дөресен әйткәндә исе юк. Менә һәрбер гәзитнең, һәрбер журналның үзенең матурлыгы, исе ни бар. Менә тотып карау бәхете бирә менә шушы гәзитләрне. Мин менә шунысын әйтәм, мин үземнең туган хезмәт даные гәзитесе белән күрешеп торам. Балалар матбугатында biz үзебезнең шигырьләрне, үзебезнең әсәрләрне күреп, шушы гәзитләр безгә канат куйдылар. Менә бүгенге көндә менә шушы Илке Башкортстан пионер Яншишмә гәзитесенең миннән азрак булуы минем бу йөрәгемә ничектер кадала, ничектер бер матур охшаш эшләгәндә менә шушы газета журналларын мин күп дусларыма яздырыр идем. Ниндидер бәлки призда учреждать итер идем. Приз дигәннән менә безнең туган район гәзитесе 3 гәзит чыга. Бер гәзиттән 3 гәзит булды. Бу анысы да шатлыгы бар. Безнең Кырмыскалинская Новости атала даирә һәм үзәнгә бүленде. Мин кайттым да бер телевизор алдында миндән бетем бүләк. Шушы бүләкне битерүчен кеше тырышалар инде, Аллага шөкер. Шушы нәрсәләрне мин шушы балалар матбугатына да шушы матур тәҗрибә белән итәргә теләйм. Без язучылар, шагыйрьләр, композиторлар үзебезнең кеше эшләгән, үзебезнең кеше безгә канат куйган гәзитләр алдында ничектер бурычлыбыз. Һәм аларның шулай тиражлары әз булуы да безнең дә гаеп бардыр. Хәзер менә күбрәк җәлеп итәр өчен, син шагыйрь буларак та, язучы буларак та сиңа шундый да сорауны бирәсе килә. Күбрәк җәлеп итәр өчен кешене хәзер теге провокацион юнәлештә ашасы килә. Элеккечә генә дипломат булып кына яши торган заманда тиз сүндерә күңелне, сүрелдереп барырга мөмкин. Чөнки инде менә безнең туган тел каналлары кебек бик күп кенә зәңгәр экраннар алдында халык хәзер күбрәк тоткарлана, аларга күңел ачу, проектлары, программалары бик күп тәкъдим ителә. Шуңа күрә дә кайтып калды түгел микән Рамил? Гәзитнең бәясе, бәсе дип әйтик. Шуңа күрә гәзитләрдәге язу форматын, формаларын бәлки үзгәртергә кирәктер. Элегрәк ул гәзитне бит инде аны информацион Әйе. поле яшсылык итеп карыйлар. Монда әлбәттә бер нәрсәдер уйлап табарга кирәк. Чөнки менә мин әйтеп торам, Атна гәзитенең редакторы булдым, Азатлык нурының гәзите булдым. Теге 90-нчы елларда ничек кыяртышларга, ничек варенҗа ясарга кызык. Монда уйлап табарга кирәк, нык уйларга кирәк. Кешеләргә кирәк, реклама бирергә кирәк. Ул аның гәзит ярдәмче булырга тиеш. Ул безнең гаилә агзасы кебек безнең йортыбызга килеп кергә тиеш. Шул кадәрле матур сөйләшүдә без инде бигрәк тә күзгә күз карашып сөйләшә торган ташуда шәхси ягын Рамилнең күбрәк ачсыннар иде дип утырганнар бар. Шуңа да мин инде бер кайтырмын, бер ярларына, синең хезмәт елларына, гәзитләреңә, китап эшләрендә кайнарбыз. Бер мин синең үзеңнең ишке дөньяңда әйләнеп, сәяхәт, сәфәр кылып йөрисем килә. Рамил, 8-нче сыйныфта син нишләптер автотранспорт техникумына барырга карар кылгансың? Хыял булдымы бу? Аннары инде берникадәр вакыт үткәч, теге югары белем алу белән генә акыл тупланмый диләр. Акылың булмаса шулай бит, шулай да син ничектер белемне камилләштереп, бигрәк тә филологиягә тартылып, транспорт юнәлешендә дә югары белемнәр алып була. Нишләптер БДУга юл алып, менә син БДУда, мин уйлыйм, яңа бер күтәрелеш алдың. Анда ул вакыттагы шул бер тирәдә укыган, соңгы вакытта иҗат иткән дусларың да пәйда булып, менә шушы аралыклар автотранспорт юлыннан иҗат юлына чыккан, филология, туган тел, менә шул дәрәҗәдәге Рамил шушы аралыкта. Миңа кадәр минем 2 абыем, Замир һәм Камил абыемнар автотранспорт техникум биттеләр. Һәм миңа ниндидер библиотечный техникумга барып күрүм ничектер ни. Без менә бу солидарлык, Мәзәк булыр иде, әйме? Мәзәк булыр иде. Автотранспортный техникум ул анда әдәбият белән дә шөгыльләнеп булды, бию, җыр, анда төрле юнәлешләрдә кеше үзен күтәрәлә. Менә мин моны шуның белән шундый диләр, менә
жонда көңілде йөрәктә булган моңнан бернинди тимер томыр шаудан ителмәй. Менә шундый матур инструмент бар, металлофон дигән. Әй, Итеп отырасың, шуңардан да моң чыга. Ул без иҗат кешеләре, хыялый кешеләре менә безгә тракторның шаулады, ул ниндидер матур моң булып яңгырай. Менә Фәнәбуй Вали Әхмәтов бәлки чагында үскән Әнисәнең комбайнчы булган, менә шунда Тузан комбайн үтеп китеп бара. Ул бит шунда җырын җырлап, игеннәр үскәнгә шатланып йөргән. Безнең карашыбыз һәрбер нәрсәгә, үзебезнең башыбызда, үзебезнең йөрәгебездә. Біз bütün нәрсәдә менә ничектер матурлык таба белергә тиешбез. Мин менә бер генә мисал китерергә теләйм. Без шагыйрьләр күбрәк теге гашык булып, кызларга язабыз, йолдызлар хакында язабыз, чәчәкләр. Бу матурлык бөтенесе дә күрә. Менә минем алды күз алдымда бер картина, рәсем. Урысча әйткәндә гараши прилетели, каргалар килделәр. Бер җимерек ширкә анда каргалар килгән, ямьле түгел. Менә шушы каргалар ул ямьсез кара кебек күренгәннәр. Алар бит сандугачлардан элегрәк шушы туган ягыбызны согынып алар кайтканнар. Һәм менә шул дигәндә минем иҗатымда да мондый нәрсәләр чагыла. Фәдис Ганиев минем менә Урал араштырып белә язган тигәнәкләр дигән җырымны язып куйды. Менә мин туган яктан киткәндә чәчәкләр елап калган, кайыннар ничектер кулын булгап калган. Шушы тигәнәк миңа ябышып килгән. Мин аны ул мине ныграк яратабыз. Тагын да бер мисал Фәнир Абый Галимов белән минем тормыш буенда минем бер туган абыем кебек нык якын кеше ул. Без Зифа бергә аралашып яшәйбез, беләсез, менә аның бер сөйләп утырды да, мин бу шигырьне бер 3 ел язганмындыр. Менә тәртип, тәрбия дигән акылчыбыгыдыр бу. Ай, акылчыбыгы шул шигырь турында, шул җыр турында әйтәм. Фәнир абый әйтә, без үскәндә тәртипсезлән булмайдыр. Бабайлар, әткәйләр талчыбыгынан әйтәләр дә ди, күрсәтәләр дә тәртип бозуны ташлап тын булабыз ди. Менә Фәнир абый шулай сөйләп бит инде, менә шушы талчыбык образ буларак безгә нык тәрбияви чара иде дип әйтте. 75 елны корылык җыр булды. Нык корылык булды. Шул җырны мин яздым кичерткән турында, кычыткан турында шигырь. Табыннар мул, дөнья бөтен, тик күңелгә нидер җитми. Сугыш елы балалары күз алдымнан һаман китми. Туган җирем кычытканы, сиңа рәхмәт, тире калдык. Әнкәй биргән гомерне дә синең кулдан кабат алдык. Менә ничәмә еллар үткәч, шушы шигырьне Фәнәбуй Вали Әхмәтов ошатып, шуны җырга әверелдереп, җырлап чыкты. Мин бер сүз белән әйткәндә, менә шагыйрьлек, иҗатчылык шуңардадыр ул. Без гади генә күренгән әйберләрдән матурлык табырга тиешбез, тема табырга тиешбез. Һәм шушы теманы күтәрергә тиешбездер. Шәптән шәп иске мыштылар, һәрберсе уңган булган. Берсе җир шарын ураган, диңгез гизгән капитан. Игенче бар, терлекче бар, кемнәр соң бездә юклар. Кеше гомерен саклап калган, бар табиб хирурглар. Иске мышты, бала ушны, ул сандугачлар иле. Аны очмак җәннәт бите, күлләре ак иделе. Иске мышты, бигрәк күпше, авылларның иң шәбе. Матур батыр, уңган булган, шәптән шәп йолдыз кызлары, һәм дә ут егетләре. Менә иҗатташ дусларың, байтак күтәрештә булган композиторлар, мин инде аерым гына тукталырга инде ул кемне генә әйтсәм дә үпкәләтәсем килми, Ризван Хакимов,
Фәнир Галимов, Роберт Тимирбаевлар белән бигрәк тә каты шундый җылы мөнәсәбәтләрдә иҗат иттегез, искитмәле матур җырлар, бик теге җырчыларның да популярлары сезнең җырлар белән күтәрелеп, бәлки бөек җырлар да шулай ук синең җырларны күтәреп шундый матур гомерләр үтте. Үтелгән гомер белән канәгать икәнеңне беләм. Бу баналь сорауны биреп торасы килми. Менә күңел төшеп киткән шаклар иҗатта кайсы шакларың булды? Алар бар шак булдымы? Әллә шигырьләр белән генә калган шак булдымы? Кәефләрең күтәрелә алмый, канатлар җәйпәнләп ошып китәлми торган шаклар булгалады синдә дә шундай күңел кайткан дусларга карата. Менә искермәдеме синдә халык әйтеме, бер 100 яңа дустың булгынчы бер иске дустың булсын дигәннәре дә. Чөнки гел син әйбәттә, мин әйбәт, атка печән кем сала дип кенә булмай. Тормышта төрле хәлләр үтелде, синдә дә булды. Менә шул вакытларны иҗатта дуслар белән әлдән-әле килеп үзгәргән. Бер була күтәрелеп аласың, бер була төшебрәк китәсең, канатлар төшә, аннан тагы күтәреләсең. Менә бу турыда син ничек әйтер идең? Дусларың хакында иҗатташ. Biz үзебезгә дусларны үзебез табабыз. Безнең бөтенебез дә үзебездән торадыр. Ходай Тәгалә безгә табигать ишенлек саулыгыбызны биргән, бушка биргән. Һәм без менә шушына канәгатьләнеп, шуңа канәгать булып, үзебезгә матур дуслар, Кырымда без матур үстәмә булып, аларның дөньяларын ямлап, алар безнекен ямлап яшәсәк иде. Менә конкрет алганда Ризван Хакимов белән без Торлак хуҗалыгы трестында бергә эшләдек. Ул 14нче елда мастер булды, мин хезмәт хәвефсезлеге инженеры булдым. Безнең анда эш арасында менә шушы иҗатыбыз ныклап китте. Һәм мин аларның һәрберсенә рәхмәтлебен. Һәрберсенә менә безнең җырлар күтәрү дигәннән biz аларны күтәрдек, алар безне күтәрде. Һәм җыр сәнгате ул менә сүзен язабыз, көйен язабыз, аранжировкасын ясай. Ул уртак матур хезмәт җимешебез. Һәм шушы уртак хезмәт җимешенә шатланып яшәсәк иде. Bütün нәрсә дә әйбәт булса ярар иде. Бездә әйбәт, дуслар да әйбәт. Аллага шөкер, әйбәт кенә түгел, әйбәт булмаган чаклар да бар. Ләкин дусларның тирәнтен, хыянәтләрен кыска гына әйтеп әдәсеңме, үттеңме син, булдымы синдә шундый кичерешләр, халәтләр? Бу әлбәттә булды. Менә беренче иҗат кичәнне 2000нче елны Томскалда узгардым, аңа кадәр Сухай авылында. Тегесенә барам, монсына барам, тегесенең вакыты юк, монсының вакыты юк. Менә Илдар Нурлы Вазири дигән безнең композиторыбыз, халык табибы бар. Рамил аппаратура бар. Исән сабыз барып, рәхәтләнеп үткәреп кайтабыз диде. Фәнир абый Туймаздан килеп җитте. Мин менә бер кешегә дә анда минутларда рәнҗи алмыйм, обижаться итәлмәйм дип әйтәм. Чөнки bütün нәрсәне алданрак ничектер планлаштырырга кирәктер. Һәм менә күп вакытта действительно шулай минем менә бер шигырем бар. Бу җыр ашык сандыклар булмасын, йөрәгем пәрәләре. Күпчәк иң якыннар сала, иң тирән яраларны. Менә шундый минутларда булды. Бар, ул тормышта була торган нәрсә. Дусларның кадерләрен белеп, җырлап яшәүләргә ни җитә. Дуслык кадерен белгән изге җанны һәр кем якын күреп үз итә. Кайгырмыймын, һич тә кайгырмыймын, күңелемә моңзар тулганга. Хәсрәт кайгы, җан дусларым җанда булганда. Бурычлар да күп үтәлде, бурычларның иң зурысы дигәнең гаилә булдырдың, балалар үсте, Гөлсинә белән озак кына йөреп кавышулар булды микән?
Әллә тиз арагына келин итеп алулар булды микән? Ничек булды? Ничек әйтелә? Бу моңа байтак еллар үткән инде. Байтак еллар үткән. Менә хатын кызның ул Хәтердә юк дип әйтергә уйлый микән әллә бу? хәтердә юк. Үзе килде микән, барып алды микән димәкче була микән әллә? Байтак еллар bir сулыш булып яшәйбез. Матур балалар тәрбияләдек. Һәм киләчәктә матур булсын дип әйтәм. Менә кайсы бер абзыйлар, менә теге кызларга күз карап, менә хатын минең аның весы да үзгәрде, ни дә үзгәрде. Без бит өйләнгән чакта шундый зифа булды, кайындай матур кызларга. Менә мин шул вакытта бит әле көтәм, койрыгыңны борма әле, ул шундый булырга тиеш, мондай Гөлсинәне барып алдыңмы, туй үткәрдеңме, йөреп алдыңмы, дуслашып йөрдеңме? Кара әле җавап бирәсе килмәй бит. Ничек булды? Менә тегендә хәзер бөтен коймаклар кия, сөтләр таша, шуны тыгысылары килә. Мин Уфада яшәйдем, мин әллә кайда җырактан Тауташ арасыларында эшләп белмәдем, күршедән генә киреп алдым менә. Әнә шулар булгандыр шул. Урамаша. Дуслашып йөрдегезме азрак кына булдымы? Әлбәттә, әлбәттә. Булды инде, әйме. Бүгенге көндә матур иттереп иҗатны бергә күтәреп алып барасы дип әйтергә була. Безнең күзәтүләребез, моны балалар инде үз юлларыннан китеп баралар. Менә мин әле хайран бер китап актарганда, син миңа фотосурәткә бармак белән күрсәтеп, кызым язучылар союзы агзасында булып китте. Журналистлар союзы агзасында булып китте дисең менә. Туган тел каналында ул монда алып баручы бул, Зифа синең коллега. Бәлки ул синнән дә үрнәк алгандыр, миннән дә үрнәк алгандыр. Чөнки менә бая мин сөйләп алдым бит әле, Сипайда 90-нчы елларда татар садигы гөрләп торды, шунда тәрбияләделәр. Без бергә барып шунда очрашулар, син алар турында да матур тапшырулар әзерләгән идең, исләйм. Менә без шушы иҗат кешеләре барыбыз да бер тирәдә йөрибез. Һәм ничәмә еллар Бик зур рәхмәт, Рамил. Менә әле шушы матурлыклар арасында шундый үзең белән үзеңне бурып утыртып куясы килә юбилей уңайыннан. Менә бу тапшыруда үзеңне теге белгәннәреңне генә сөйләтеп түгел, үзеңне эзләтәсе килә. Менә 3 төрле тукталыш ясасак, икешәр сүздән син ким дип үзеңә әйтер идең. Күзгә карап басты Рамил. Рамил шул, Рамил мин шул. Эш сыйфатмы ул, эш төрле фикерме үзең турында? Нәрсә дип әйтә аласың бу көндә? Минең төп эшем, төп дөнья, уй эшем, халәтем, мин шагыйрь. Шуннан инде ниндидер кимәлдә, ниндидер нидә мин шәхесмендер дә. Чөнки менә без бу шигырьне язып кына калмайбыз. Biz үзебезнең һәрбер язган сүзебез, шунда үзебезнең фамилиябызны куябыз. Мин менә шушы язганым өчен җаваплымын. Мин менә баягыңа кайтып иптәшең ни дигән менә әлеге ярату әле бер шагыйрьнең дә хатынын китабының тышлыгына куйганы юк әле. Мин берәү генәмен. Аллага шөкер дигән кебек. Һәм урынлы шигырь булыр. Менә ират затын күпчәк ириткәндә, җир иткәндә беләм хатын кыз, җир итмичә ир иткәнен ник соң икән соңлап аңлыйбыз. Гөлсинә шатланып торсын әле, моңа лаеклы. Шуңа күрә дә инде без күрәбез бит, хәтта бер эштән дә курка торган кеше түгел икәнен беләмен, Рамил. Хәтта син үзенең китапларыңны ничәмә еллар матур итеп үзең, шулай ук татар киемнәрендә Гөлсинәнең үзе белән чаралар, концертлар алларынан гел тәкъдим итеп торасың. Бер генә дә кыенсынып та тормыйсың, чөнки ул үзеңнеке урлап алган түгел, кеше бакчасына кереп җыйган алма түгел, үзеңнең иҗат җимешләрең. Без бу тырышлыкны Гөлсинә ягыннан да күреп торабыз. Менә төрле халәте бар тормышның, бәлки чактан бирле жаза бирә торганы да бар язмышның. Шулай бит, бирә кайбер вакыт. Иң зур жаза, хәтереңдән бәлки чакта сиңа нинди жаза бирә торганнар иде? Ну, талчыбыгы да эләкте, кишерткәне дә эләкте. Моның үз матурлыгы бар. Әлеге вакытка кадәр килгән гомерне барласак, иң зур жаза синең өчен шагыйрь буларак ни булыр иде бүгенге көндә? Менә шушы язу сәләтеннән, шушы иҗаттан читләшү зур яза булыр.
Чөнки безгә менә бу язу ул тормыш мәгънәсенә әйләнде. Без язмый тора алмыйбыз. Һәм менә иң зур бәхет шул, Зифа, син дә, мин дә, без уртак менә хәләттә шул. Без үзебез кайдадыр кунаккамы, гастроль белән барып җиткәнче без үзебез. Безнең җырыбыз күптән шунда түрдә утыра. Bir qayşan әйтмәсин авыр сүз. Бик кыска, эй кыска гомерләр. Сине минем гомерлек юлдашым. Сине шашкан йылдызым сөйгән яр. Әйтмәсин авыр сүз, әйтмәсин. Йөрәк бит болай да яралы. Җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисең бар әле. Минем шундый бер сорау бирәсе килеп китте. Рамил нинди төшләр күрә икән? Шагыйрь нинди төшләр күрә икән? Шагыйрьгә нинди төшләр керә икән, дуслар? Төшләрне мин көндә күрмәйм. Җылына 2-4 төш күрәм мин. Алары булса да менә ниндидер алдан күрә торган төшләр. Менә тормышка аша торган төшләр. Руслар әйтәм, вещи сны дип әйтәләр. Менә шундый хәләт, менә шундый әйберләр бар. Төшләрнең төрлесен күргәне бар. Мин хәтта үзем менә төштә кешене күргәнмен. Шул кеше белән бер айдан гына очрашам. Шундый күренешләрдә булгалар. Ул менә бу дөньяда күпме генә яшәсәк тә, күпме генә укысак та, барысы да әзу. Дөнья һәр көн үзенең яңа матурлыклары белән, яңа яшьсызлыклары белән ачыла. Һәм яшәү, шатланып яшәү, бәхетле булып яшәү, ул үзе бер мөгъҗиза. Күпме мәхәббәт турында җырларың язылды, ярату турында. Читтән халык бит инде, гади халык булай ди ул. Гашык булмыйча ничек язып була инде аны шигырьләрне дип. Көндә гашык булып торып булмый бит, шагыйрьгә шулай бит. Менә бу мәхәббәт хисләрен бер Гөлсинәне уйлап кына бөтен халыкның күңелендә булган мәхәббәтне тасвирлап шигырь теленә күчереп булмый, Рамил. Менә бу хакта борчылып утыручылар бардыр экран янында. Әйе, ул менә кышлар өчен, менә ханымнар өчен менә язылган җырларым минем бик күп, бихисап җырларлар. Һәр берсе ул индивидуаль язылган җырлар. Һәм ул шагыйрь кеше, ир кеше дип әйтәм, ир шагыйрь кеше, ул гашык булудан тукталса, ул бәлки шагыйрь булуыннан да туктыйдыр. Димәк, әле гашык булгалап та тора икән әле. Менә үзеннән үзе тагын бер сорау. Гөлсинәнең кәефен кырасыбыз килми, Гөлсинә барда дип әйтәсе килми. Иң бөек хис, гашык булган хис. Рамилнең башын югалткан мәхәббәт юлында очрадым икән. Әлбәттә, андый мизгилләр булды. Менә тик менә шулай, менә кешеләр вакытында очрашып, вакытында кавышканнар алар менә бик әз. Менә студент еллары шул техникумда булган чаклар булды. Монда без бит автотранспортный техникум, анда бездә кызлар да укый, артта педучилище безнең шибәр кызлар, берсе белән кинога, икесе белән барасың. Ну менә ул мизгилдә бит укуыңны бетмәгәнсең, ни бетмәгәнсең, нинди генә мәхәббәт зур булмасын, аның белән тормыш башлап ибәрә алмыйсың бит инде. Шунда ук шундый акыллы идең менә син. Менә гашык булганда син үзеңә үзең каршы сөйлисең бит, Рамил. Гашык булган вакытта шуларны уйлап булмый торган чак булмадымы синдә дип сорыймын. Димәк, син буларны уйлый аласың икән, син димәк ул вакытта гашык булмагансың чынлап. Гашык булганда сиңа берәү ак дип сөйли, син үзеңнекен сөйлисең. Икенче кара ди, син аны ак дип төзәтәсең. Гашык булган кешенең күзе томалана, колагы ишетми,
Димәк, син әйтергә уйлыйсыңмы, син шигырьләрдә генә кешеләрнең мөхәббәтен күреп язасың, ә үзең бер вакытта да башыңны югалтып гашык булмадыңмы? Ул мәхәббәт, ул акыл эше түгел, ул менә Нәрсә эше? Аха. Әйдәле. эмоцияларның кайнап океан булуы. Менә булдымы Ул соң шундый чагы? вакытта, әлбәттә, Менә эләктеңме? бер генә тапкыр түгел, күп тапкырлар. Эх, шәп булды бу җавап. Рамил, ә менә хыянәт тормышта, хыянәт белән мактанган иратлар бар. Имештә, читкә бер йөрмәгәндә ир булып, гомер үткәч, үтәмени инде булмый. Шанмагыз, егетләрнең минем дуслар бар, үзләренең авызларыннан ишеткән бар. Юк, ул бердә булмады, булмый да ул миннән буласы түгел. Мин менә бер хатынга караганмын, аларга күзем белән, җаным белән, башым белән бирелгәнмен дигәннәргә шанмагыз диючеләр дә бар. Менә мин ничәмә еллар Булгар сәяхәтендә йөрдем. Рамазан җәмгыяте кирәк ул. Минем балаларым шунда үсеп китте. Хатын кырына килеп, кайсы бер ханымнар Рамил тегенидә студентлар белән тора. Ана тегенең белән кочаклашып тора. Ну, акылсыз хатын булса, шунда скандаллар оештырып, ниләр оештырып, менә Гөлсинә шундый сүз бер русчарак сөйләшкән атага әйтте. Минем Рамил миңа генә принадлежит итмәй ул. Ул халкына да принадлежит итә. Аны яраталар икән, мин шатмана гына беләм дип әйтте. Менә Рамил нәрсә дип әйтә. Димәк, читкә күз төшереп йөрергә бераз гына мөмкинчелек бирә бит бу шагыйрь безгә хәзер. Димәк, мин Гөлсинәгә генә түгел, бирә кебек шагыйрьләр халкыма хатын-кыз күз төшү, хатын-кызга синең, хатын-кызларның сиңа күз төшүдә халкым дип кабул итә күрмәгән Рамил. Ана бөтенләй халкым алар дисәк, шул халык мәнфәгатен кайгыртучанлык булып чыгадыр. Ир-ат читкә китеп кызлар күзәтә башласа, шулай багламасыннар инде. Ул шагыйрьнең дә, композиторның да, иҗат кешесенең, художникның, башкасының да тормыш бары, яры, хатыны, ире бик нык акыллы һәм аны аңлап яшәргә тиеш. Юк, аларның да хокукы бар яңгылыш адым ясарга. Әйтәләр бит, бөеклек гел күтәрелештә тору түгел, бөеклек йыгылганнан соң күтәрелә белүдә, күтәрелеп, үзеңне күтәреп кала белүдә. Килешәсеңме шагыйрь буларак? Шуңа күрә Рамил, инде дә менә хыянәтләр турында да сөйләшеп алдык. Барысында Минем хыянәт дигән шәп җырым бар. Мәңгелеккә бергә булырбыз дип антлар биргән булдык. Тотмадык. Без җанкаем һич башканы түгел, бары үзебезне алдадык. Яшәп булмады, шул булмады. Парак кышлар кебек парлашып, шилпәрәмә килде бар саф хисләр. Кимне алдадык без ялгышып. Язлар җиткәч умырзая өзеп, токыялар сиңа һич күрмәм. Гунахларыңны бер ярлыкармын, хыянәтләреңне кичермәм. Фәрештәләрдәй күреп табындым мин, әлһәдәй күреп җан аттым. Үз хатамны бик соң аңладым шул. Мин бит сине артык яраттым. менә җавабын бирде инде. Бик матур җавап булды. Рамил, инде тагын да бер бик шидрекле мәсьәлә бар. Шагыйрьлек, иҗат, рухың белән бөтенләй икенче дөньяга кирип китеп яшәү бар бит инде шунда. Шиметтирә торган халык исеменнән ишетү бар. Хәтта синең хакта да ишеткәннәр бар иде. Күп шигырьләрне инде әзрәк кенә шарап капкач, салып алгач, матур иттереп языла дип әйтәләр шагыйрьләр. Шуннан җырчы хакында шундыйларны ишеткән бар. Имештә шәбәеп чыгар өчен сәхнәгә инде азрак инде кызма шарак чыгулар бар дип. Шәрап һәм иҗат дисәк, Рамил, бу турыда нәрсә әйтерсең икән? Шын иштәге Рамил булып. Бу бик матур сорау. Менә мин былай дип әйтәм, мин шушындый сүзләр ишеткәч, мин бер матур итеп калып язып карадым. Икенче көнне кичтән утырам мин әйтәм, ул гениальный шигырь языла дип торам. Икенче көнне бу шигырьне танып калмай. Шуннан таныганым, шундый ямсыз әйбер язып ташлаганмын. Ул миңа шигырь языр өчен үземне нәрсәдә белән дәртләндерергә кирәкми. Менә хәмерме ул,
башка әйберме миңа ул кирәкмәй. Мин әйтәм, аны 1 литр коньяк эчкәч любой кеше шагыйрьгә әйләнә. Сез ичмәй язып барасыз дип әйтәм. Ах, шәп. Һәм шуңа мәсьәләсенә килгәндә, менә без байтак еллар мин бит инде Шәяр эстрада театрында Идрис Калимуллин җитәкләгән Әдәби бүлек мөдире дә булды. Мөдире булып, әлегә кадәр менә Идрисның иҗаты нәрсә белән матур. Ул дистәләгән рольләр уйнаган, сәхнәбездә шундый классик әсәрләрне уйнаган кеше. Менә без Рәнҗетмәй әнкәйләрне дигән Рим Хасанов белән язган шундый уникаль җырыбыз бар. Шул 3 минут ярымлык җырны Идрис белән бер атна 10 көн төшердек. Һәм менә тагын бер матур уникаль җырыбыз бар безнең. Ул хаталар дип атала. Сак былык шушы хәмер темасында. Хаталы көннәрдән, яллардан саванап бәгырьләр каталар. Сак бул син һәр адым, һәр чакырым, сагалап торалар хаталар. Хаталы көннәрдән, яллардан саванып бәгырьләр каталар. Сак бул син һәр адым, һәр чакырым, сагалап торалар хаталар. Әгәр дә инде вакыйк сораулар белән инде борчып вакытыңда аласы килмәй, ләкин дә бүген китереп менә күпләп акча турында сөйләргә була синең белән. Ул акчаның язмышы, ул керү, аның бәхетле җиреңә кергәнме ул? Ул матди ягын кайгыртып кергәнме? Ләкин бер вакытны сиңа кунак килеп кергәндә, син әйтәсең икән, "Эй, менә кыйынсыныбрак инде, урынтарырак, менә әйберләрем күп шул, китапларым күп шул" дигәч, кунакка син әйткәч, кунак әйткән, "Китапларың, әйберләрең күп түгел, бүлмәң бәләки" дигән. Инде шул кадәрлек даирә киңлегендәге билгеле Рәмил Шурабов бүгенге көнне теге рус телендә әйтсәк Хрущевка барыбызга таныш та яшәү. Ни өчен шулай? Ни өчен күпме нәшриятләр, күпме үзең спонсорлыклар белән эшләгән кешесең, үзең кешегә бик күп хәйрия ярдәмнәрен күрсәткән кешесең, дуслыкка һаман мәдхия кыласың. Синең инде яурыныңда матди як әллә кайчан балкып торышта була торган кебек, ни өчен дип әйтә аласың бүген? Безнең мәдәният, әдәбият ул бер илдә дә, бер вакытта да ничектер табыш китерә торган нәрсә түгел ул. Дәүләт карамагында менә безнең депутатларыбыз бар, безнең илләребез бар. Без барыбыз да менә күп шагыйрьләр, без бармак белән генә санаулы кешеләрбез дип әйтәм. Без алар ничектер менә шушы списогын төзеп, безнең йөзе белән борылып, безнең якка карасалар иде. Менә мин сиңа бая үткәндә шимиттереп ала торган дуслар дигән вакытларда бар да әйбәт дип үтеп киттең син. Димәк, менә шул дуслар дип таянган, бармаклар таралганрак дусларда булган вакытларны да син сораганны көтеп кенә үтеп киткәнмени соң. Менә шуңа күрә, инде үзеңә бүген капыл кына кайдандыр тулайым гына акча килеп керсә, син нигә сарыф итәр идең, ниләр эшләр идең? Мин иң беренче менә шушы матбугатыбызны әйттем бит әле, менә шушы Яншишмә газетасын пионер. Мин шуңа бераз сарыф итер идем. Чөнки безнең менә күпме китап чыгардым, күпме җырларыбыз бар. Зифа менә безнең шушы туган телләребез, конкрет алганда татар, башка телләре үлсә, кемгә безнең иҗатыбыз кирәк? Кемгә безнең китапларыбыз кирәк соң? Рәмил, тагын да бер мөһим тукталыш бар. Иҗатчылар үзең ихтирам иткән шагыйрьләрнең язмышын, гомер юлын, иҗат юлын яхшырту ниятеннән дә, яктырту ниятеннән дә бик күп хезмәт салгансың. Әнә шул хакта да сөйләп үтә. Безнең халкыбыз нык талантлы халык. Менә шулай дөррәү концертларга йөрүче башка мин милләтне атай алмыйм. Менә ил буйлап йөрибез, дөнья буйлап йөрибез, концертларга да йөриләр. Безнең халык һаман китап укый, бий, җырлый, Аллага шөкер. Менә дөньяда мин генә шагыйрь түгелмен.
Benim jırшы şagirlerim gene olganda da nişe bizde Totor Başkırt'ta en köp sıfatlı hem şagirlerimiz köp. Hem mine köpler kitap nasriyetlerine barıp şu kitapları çıkınca jırları iskirip icatı iskirip ol 5 yıldan 10 yıldan çıkar. Ne şu adilsizlik ne nişiktir yoğaltı maksatında ben de bundan 15 yıllar elek Şuragül nasriyetimni buldurdum. Hem boyta matur kitaplar çıkardım. Mine ben bu kitaplarımızın bilen alıp geldim. Matur etip matur mine şu kitaplar çıkardım. Bunda endi mine benim yaratkan kompozitorim Turmuşcan Dostum Kanilabay Galimov'ның kitabı. Bunda Raul Bikbay'da Mithat Abdülmanov da mine Raul Bikbay'ның 100-1 hadisin çıkardım. Hem mine şul әйтеп үтәсе килә, тагын да бер тапкыр кешелеккә хезмәт итүнең бер юнәлеше, тагын да бер синең матур сыйфатларының берсе дип танысы килә. Шул вакытта гына өстәп әйтәсе килә, җитешсез җире бармы Рәмил Шурагулның? Кайсы ягыны җитешсезлеген дип саныйсың? Менің жетішсіз жерім жоқ деп әйтуім уже жетішсізлік булыр иде. Нинди ягың ул? Без- Кайсы ягың синең кымашаулыйсың тормышта? Менә шул керек шақта Кыю була белмим қию дисең. біле білмеймін. Өзіме қоғылғанда мен менә туғарланда түшем енді. Менә матур мәселе қойсалар, мен алға барып, шуның результатына да ирешә алам һәр вакыт. Аллаға шөкер. Тапшыру кызганычка каршы җил тизлегендә үтеп китеп бара. Синең белән бик кызыклы сөйләшү, әллә күпме сөйләшсәң дә сүзләр бетмәле түгел. Синең бик матур итеп юбилей вакытларында махсус китапханәдә күргәзмәләрең дә узды. Китапларың шулай гөрләп торды бөтен Уфа. Кайда барма рекламалар яңгырап торды. Ансы да кирәкле. Безнең дәврдә, үзең беләсең, шуңа да шаулап үтте дип уйлыйм. Юбилейеңнең арты елларын гөрләтеп яшәргә, матур иҗат җимешләреңне тагын да халыкка якынайтып, җырлар тудырып, халыкның күңелен җырлатып яшәргә көч бирсен сиңа Ходай Тәгалә. Менә шундый теләкләрдә каласы килә. Вакыт бүлеп килгәнең өчен рәхмәт әйтәсе килә. Сине яраткан тамашачыларга, әлеге вакыттагы телевизор караучыларыбызга, җырларыңны яратканнарга, шигырьләреңне үз иткәннәргә әйтер теләкләрең һәм киләчәккә Рәмилнең киләчәгенә син нинди теләктә каласың? Матур кеше булып, киләчәктә дә матур әсәрләр тудырырга язсын. Һәм безнең якын һәм ерак туганнарыбыз исән сау булсын. Бездән ничектер көнләшебрәк яшәүче кешеләргә біз илһам канатын куеп яшик. Теләкләр шул Рәмилнең үзенә дә. Рәмилнең үзенең киләчәгенә ул бүгенге яшендә Рәмил шулай бул, булай бул дип әйтеп торасы түгел. Салган юлдан горур атла Рәмил Шурагул дип хушлашасы килә. Мин дә сиңа рәхмәт әйтеп, тагын да бер тапкыр олуг юбилейың белән кайнар котлыйбыз. Туган телләр һәммәбездә, һәм яраткан тамашачыларында. Әйе, хөрмәтле телевизор караучылар. Кадерле кирәккә генә эшләнгән эшең кадерле түгел. Теләккә эшләнгән эшең кирәккә була һәм кадерле була. Аннан кинәнеш аласың. Бүгенге тапшырудан мин олы кинәнеш алдым. Сез дә канәгать калгансыздыр дип ышанасы килә. Күзгә күз карашып тапшыру үз эшенә бикләр илә. Алдагы күрешүләргә кадәр.